Фатih Кәрим кыңгыраулы яшел гармон. Акча эчендә госпиталь ишекләре язулы. Госпитальдә кемнәр генә белми икән Фазылны. Сугышка кадәр эшләгән Донбасс шартларында. Эшләгән, исеме төшмәгән. Мактау такталарыннан. Егетнең дә егете ул сугышта сугышкан. Бер чак шулай 3 танкка тиялеп килгән дошман. Гранаталар тоткан Фазыл шаккатырган халыкны. Шүлмә кебек шәлпәрәмә китергән 3 танкны. Акча эчендә госпиталь кәрнизләре челтәрле. Фазыл бер кызга хат яза. Хаты барып җитәрме? Саратский яшел гармон. Көмеш кыңгыраулары. Бу көмеш кыңгырауларның кичке яңгыраулары. Әллә нишләтә күңелне үксеп елыйсы килә. Елау егет эшемени. Бер җырлыйсы килә.